Кто же были мои родители, кто же были мои дедушка, бабушка, прадед, прабабушка. В достаточно зрелом возрасте, когда, к сожалению, старшие поколения уже ушли. И очень сложно выяснить историю своей семьи. Хәзер шәҗәрә төзүчеләр, фәнни эш белән шөгыльләнүче укучылар, студентлар өчен республикада уникаль баш архив проекты эшли башлады. Әгәр моңа тиклем шәҗәрәне тикшерү, өйрәнү өчен баш калага килергә, алдан заявка бирергә һәм рөхсәт алып кына архив белән кулланырга мөмкин булса, хәзер теләгән һәркем өчен интернет челтәрендә ачык бу документлар. Анда 1917 елда халык исәбен алу барышында теркәлгән уникаль архив документлары урын алган. Биләмәләрдәге һәр йортның хуҗалары, балалар саны, шәхси хуҗалыктагы терлекләрнең санын һәм төрләрен, чәчүлек мәйданнарының күләмен күрергә була. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк, 1917 елга авыл хуҗалыгы исәбен алу архивлары бары тик Русиянең 5 төбәгендә генә сакланган. Проект ярдәмендә 5740 уникаль документны ачык рәвештә файдаланып була. Әлеге уникаль проектның презентациясе 21 март көнне район мәдәният йортында узды. Анда Уфа шәһәренең тарих музее директоры Тимур Ильясов, тарих фәннәре кандидаты, Башкортстан Республикасының Фәннәр академиясының социомәдәни эзләнүләр бүлеге җитәкчесе Юлдаш Юсупов катнашты. Алар үз чыгышларында әлеге проектның асылы белән таныштырды. Ничек интернет челтәре аша баш архивның сайтына кереп, кирәкле документларны табарга өйрәтте. Залда утыручы райондашларыбызның кызыксындырган сорауларына тулы җаваплар кайтарды. Буклетлар таратты. Каждый практически житель района может при помощи этого сайта посмотреть материалы переписи 1917 года, там представлена также литература по истории, и где-то, может быть, даже обнаружить своих прадедушек, прабабушек. То есть это материалы, которым уже более 100 лет. Сегодня не каждый может получить доступ в архив, однако вот этот проект делает шаг навстречу. Белүебезчә, быел 1 октябрьдан 31 октябрьгә кадәр бөтен Русия буенча халык исәбен алу узачак. Бу эш 10 елга бер тапкыр оештырыла. Әлеге мөһим чара буенча районда барган әзерлек эшләре барышы турында район хакимиятенең муниципаль хезмәт, мәгълүмати аналитика һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рамил Нуртинов информация җиткерде. Бүгенге көндә халык исәбен алу буенча оештыру планы һәм торак пунктларының цифрлы картасы төзелә. Соңгы 10 ел эчендә район халкы 3316 кешегә кимегән. Айруча Аккүз, Базытамак, Дөмәй, Исәмәт, Ябалак авылларында халык саны кимүе, Иске Күктау, Ширеккүл, Йонны авылларында киресенчә халык саны артуы күзәтелгән. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.